5-нче Butun Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены үзенең эшен башлады. Хәзер без Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бинасында һәм монда теркәү вакыты. Россиянең 36 төбәгеннән 660 делегат 3 көн дәвамында очрашып фикер алышачак. Җыен башланганчы без Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров белән әңгәмә кырдык. 700-гә якын кешене җыеп алганбыз икән. Бу Татарстанның ярдәме дә бер яктан. Икенче яктан алар Татарстаннан нәрсәдер көтеп, нәрсәдер өметләнеп җыелмыйлар бит бирегә. Алар үзара сөйләшүдән ниндидер мәгънә көтәләр. Шушы сөйләшүгә нигезләнеп, үзләренең эшләрен тагында үстерү турында хыялланалар. Инде гомумән Татарстан мөхитендә, Татарстанда шушы авылга карата булган мөнәсәбәтне тыеп китү милләттәшләребезнең барысы өчен дә бик кирәк. Чыннан да Татарстанда авылга карата җылы мөнәсәбәт бөтен халык тарафыннан, хакимиятләр тарафыннан, төрле дәрәҗәдәге хакимиятләр. Sayın делегатларының 50% яңа кешеләр. Инде аларның үзләре белән дә аралашып алыйк. Кем нәрсә белән шөгыльләнә һәм аларның нинди яңалыклары бар? Татар аты тематикасы инде именно конгресс аркасында без аны күтәрә алдык. Бөтен татар дөньясына тараттык. Ел сайын ярышлар ясыйбыз. Кырлайда ансында авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәме белән. Анда без 40-80 чакрымга чабабыз атларны. Киләчәктә инде 160-ка җиткерәбез. 160 чакрым чабачаклар. Алда 3 секция эшчәнлеге һәркем үз соравы тәҗрибәсе белән килгән. 2004 елдан башлап үзебезнең авыл хуҗалыгы белән авыл хуҗалыгында эшли башладык. Шул казлар, тавыклар үстерү белән шөгыльләнәбез һәм шуларны эшкәртү цехын ясадык. Шулай ук каз тотучылар белән сөйләшкәнбез. Biz bu Поволжьеда кемнәр казчылык белән шөгыльләнә, барсында да йөреп чыктым инде мин үзем. Эшне башлаганчы шуларның үрнәгендә яхшы якларын алып, үземдә һәрбер хозяйствоның яхшы якларын алып, үземнең предприятиен создавать иттек. Хәзер минем үземә килеп бирәләр. Иң мөһиме, нәрсәне төшенергә тиешме, нәрсә алып китәргә тиешме бу әлеге эшмәкәрләр? Без менә бу эшмәкәрләр безнең бүгенге көндә татар авылын саклаучылар, татар мәдәниятен, татар телен, татар мәктәбен, бөтен нәрсәгә ышаныч аларда бүгенге көндә. Бигрәк тә төбәкләр өчен сүз барганда инде. Аларның ярдәменнән башка татар авылын саклап калып булмаячак. Шуңа күрә без бары тик бергә шулай кулга-кул тотынышып эшләгәндә, шулай тәҗрибә алмашып, үзара элемтәләр урнаштырып яшәгәндә генә менә шушы Россия киңлекләрендәге 4300-гә якын авылны саклап калачакбыз. Инде секциялар буйлап китик. Беренчесе игенчелек. Сораулар күп, но инчегәйтергә иң мөһиме, иң кирәклесе җир соравы. Нәрсә генә әйтсәк тә, бөтен Россия күләмендә алганда, әлегә бүгенге секингә безнең күп җирләр эшкәртелми яталар. Авылларны үстерү буенча Татарстанның тәҗрибәсе яхшы диләр милләттәшләребез. Шуңа да ел сайын монда җыелабыз. Ну, татарлар монда, конечно, biz Россиядан монда килделәр. Һәммәсе үз үрнәкләрен күрсәтә. Без дә инде үзебезнекен таныштырырга килдек генә. Мин бәрелгән колхоз җирләрен алдым. 1000 харсуп синүре. Үстерәм тирелек, шулай ук атлар бар. Пруд ясадык, яхшы гына. Караны прудта казлар үстерәбез. Тырышсаң biz була. 5-нче Бөтен Россия татар эшкуарлары җыенының 2-нче секциясе терлекчелек. Шулай ук бик кызыклы чыгышлар яңгырады. Мәсәлән, Татарстанда дөя үрчетү буенча. Безнең 2 ферма Татарстанда бар. Беренче Ваеш районында деревня Травкина и икенче ферма Болгар районында рядом с этой исторической площадкой Болгаров. Җыенның күп кенә катнашучылары һөнәр секциясендә очрашты. Безнең бу һөнәрчелектә умартачылар бар, балыкчылык белән шөгыльләнүчеләр бар һәм халык һөнәрләре белән шөгыльләнүчеләр монда җыелды. Әгәр дә авыл халкы үзенең саклап калу өчен, үзен яшәтү өчен һөнәрчелек белән шөгыльләнә башлый икән, авыл халкы яшәп кала.
Сүздә юк, һәр җирлекнең үз йөзе. Кем дөя үрчетә, кем читек тегә, ә кем шәкшәк пешерү белән шөгыльләнә. Мин Азнакай районы Бурал авылыннан килдем. Шәкшәк магазины бар безнең. Шунда шәкшәк пешерәбез, заказлар алабыз. Күп итеп заказларыбызны эшлибез инде. Заказлар булмаганда болай сатырга да эшлибез. Өйрәнергә кешеләр кирәк, күп кенә кешеләр, аларны өйрәтәбез. Милләтне аның шәхесләре таныта, ә безнең шәхесләребез дөнья буйлап сибелгән. Менә нәкъ әлеге китапта алар барсы да бергә тупланган. 23 татар авылы, тарихы, яшәеше, чит илләр, төбәкләр, анда яшәүче татар милләтен танытучы 48 шәхес. Булар барысы да әлеге китапта. Татар дөньясы ул бик күп төрле. Шуңа күрә дә без менә һәр елны инде шушындый чаралар белән бәйләп, татар дөньясының тарихын барлыйбыз, шәхесләрнең бүгенгесен, киләчәген. Менә шулар арасында Гөлнәр Шәйхи безнең бик күп шәхесләребезнең язмышларын үз китабында чагылдырган. Кәрим Тинчурин театры залына аның дуслары, китап геройлары җыелган иде. Ә чара 5-нче Бөтен Россия татар авыллары эшкуарлары җыены вакытына туры китерелде. Аның төп нигезе шунда ул татарлар китабы, татарлар турысындагы китап, татарның рухын күтәрә торган китап. Татарлыгы милләт өчен кайгыртып яшәүе. Һәм инде бүтән кешеләргә дә аңлатып юл бирүче кеше. И бүген дә бик яхшы вечер, бик зур рәхмәт. Вот, и үзенә саулык, бәхет, яхшы тормыш, яхшы гына бергә очрашып, яхшы гына күрешеп, Алла бирсен торырга. Әле без барасы җирләр, ерак илләр, ерак авыллар бик күп. Менә Ходай шуңа сәламәтлек бирсен, узын гомер бирсен. Нәкъ җирдәгечә юллар узын булса булсын, тик соңгысы гына булмасын. Россиянең 36 төбәгеннән җыелган милләттәшләребезне Татарстанның Теләче районы кабул итте. Монда бик бай программа әзерләнгән. Бүген инде менә безнең 50-дән артык фермер бар, әйтергә кирәк. Бу фермерлар бүгенге көндә аның 11-е безнең чүтчелек тармагы буенча эшлиләр. Аннан соң 10-сы инде безнең шушы симертү, үгезләр симертү тармагында эшлиләр. Ат фермасы буенча бер фермерыбыз, кышчылык буенча безнең 3 фермерыбыз бар, сарыкчылык буенча 5 фермерыбыз бар һәм 11-е безнең именно җир белән шөгыльләнә торган 16-нчы елда дагы үзенең эшен башлап җибәргән 30лап безнең шушындый яңа проектларыбыз бар. Бүген инде җиләк үстерү, теплицалар куеп, менә шушындый яңа проектларыбыз бар. 12-нчы елдан менә программалар шушы семейный фермер, начинающий фермер, аннан соң лизинг грант программалары эшләп бит инде 60-ка 40 программалары бар безнең Минсельхоз министерствосы аркылы дип әйтгәндә. Шуңа күрә безнең районга 100 миллионнан артык ярдәм генә кайткан менә шушы фермерларга, эшмәкәрләргә. Беренче чиратта инде республика җитәкчелегенә без бик зур рәхмәтле. Үзебезнең районда шушындый бөтен Россиядән җыелган үзебезнең татар эшмәкәрләрен безгә инде каршы алырга шушылай мөмкинлек биргәннәр өчен. Әлеге зур вакыйга Теләче районы хакында сөйләү һәм күрсәтү өчен тагын бер уңайлы сәбәп булды. Үзәктә авыл эшкуарлары. Теләче районында аларның саны 368 икән. Татар гомергә атлы һәм атта булган. Теләче районында менә шундый гаилә бар һәм алар инде күпләргә таныш. Сәгыйть Гыниятуллин районда гына түгел республикабызда фермерлык хезмәтен башлап җибәргән кеше. Хезмәтләре 1990 елда 47 баш мөгезле эре терлек асраудан башлана. Бүген ул эшне олы улы Ленар үзенең гаиләсе белән дәвам итә икән. Семейный ферма программасы белән эшлибез. Үзебез эшлибез. Хатыным белән икәү, яңадан бер кеше. 65 гектар җиребез бар. Шуны белән эшлибез. Печән үстерәбез, икмәк үстерәбез. Гыниятуллиннар 4 балалы гаилә 1996 елдан атлар үрчетүгә керешә. Хәзер бүген көндә 105 атыбыз бар. Шуның инде яртысы арабский,
Ятлар шабушатлар инде. Аны калганнар işte кроме английскийларда, андан соң 28ләп бар тагын бер ятлар бар. Без монда ши безнең үзебезнең семья белән, монда бөтен эшләрдән шәбәтләп мен семья белән генә, андан соң да алабыз кешеләр, читтән кешеләр алабыз. Күпме кеше эш белән тәэмин ителгән? Без монда бүген көндә 8 кеше эшлибез. 4 бала үстердек, олысы Ленар, онсы үзебезнең хуҗалыкта Улымишәдә калды. Хәзерге вакытта сыерлар асрый, сыерлар үзләр, алар да шул фермер хуҗалыгы инде. Икенчесе Илдар Гыниятуллин, онсы инде безнең көрәшче, универсиада чемпионы, Россия чемпионы, Татария чемпионы бөтенесе. Физдер безнең көрәшче дигән ул атчыда. Кичкенәдән атта йөргәчтен атка тарта инде. Атларны күреп үскәч дигән. Шуларны карап, чистартып, ашатып, ярышка әзерләп, ярышта отсаң бик әйбәтен булды безнең өчен. Ничә яшьтән инде син атта? 5-6 яшьтән. Мин күбрәк спортта. Менә нәрсә белән шөгыльләнәсең? Теннис уйныйм, көрәшәм, волейбол көрәше белән. Дәрәҗәдә пока беренчедә. Спорт һәм хезмәткә гашыйк гаилә 2008 елда республика күләмендә уздырылучы Хезмәт династиясе Татарстан горурлыгы дип исемләнгән бәйгедә җиңү яулаган. Бу хакта без район газетасының махсус чыгарылышыннан укып белдек. Районда горурлык эшләребез бар. Безнең үзебезнең политика районда булган эшмәкәрләргә ярдәм итү. Аларның эшләрен, зур эшләрендә булдырганда төрле программаларга кертергә. Районнан инде ярдәм бар. Безнең үзебезнең программалар бар. Менә шулай иттереп инде комплекс эшләгәндә генә уңышка ирешеп була. Ел давында 800 тоннадан артык тәгәрмә эшкәрткәнбез. Бу 500 тоннадан артык чиста әзер продукция крошка дигән сүз. Бу чыккан крошкадан без стадионнар эшлибез. Шушы организациядә бүгенге көндә 20дән артык кеше эшли. Җәй көннәрендә без инде 35-40 кешегә басабыз. Безнең заводыбыз 2014 елында ноябрь айында ачылды инде. Безнең завод пластиковый изделия ясый инде. Үзебезнең продукциясе Дальний Востокка кадәр җибәрәбез инде. Хәзер Калининградка да җибәрәбез. Федеральные сети интересуются нашей продукцией за счет именно того, что бик югары качество, әйбәт качествода ясыйбыз инде. Безнең районнан Шыгырдан авылына барып кайттылар. Чуашстаннан шунда күреп кайттылар шушы эшли торган производствоны. Андан соң без барып карадык та шушыны. Үзебез менә 2013 елда башта бер станок алдык, 2014 елда икенче станок, 2015 елда өченче станок алып, шушы якын тирәдәге районнарга хезмәт күрсәтәбез. Инде район мәдәният йортына узык. Гармончылар, фольклор ансамбльләре һәм Теләшенең 25 еллыгына әзерләнгән курчаклар кул эшләре каршы алды үзебезне. Менә мине әни өйрәтте. Шулай итеп инде күп еллар шулай музейлар создавать итеп, клубта без менә шундый эш белән хәзер халыкны өйрәттем. Бик күп кешеләр шигә хәзер менә яңадан ничегендә возрождение татарских обрядов традиций. Менә хәзер шундый программа бара. Менә без аның өстендә бик каты эшлибез. Әйе, үткәннәрне искә алып тору мөһим. Ә бит безнең горф-гадәтләребезне дә күбрәк авылларыбыз саклый. Сугыштан соңгы елларда бөтен кешеләргә сепарат алу мөмкинлеге булмаган. Шуның өчен авылыбызда бер сепарат утыручы апа булган. Шул апага җыелып, савымнан соң бөтен киленнәр сепарат аята торган булганнар. Һәм аның аяткан каймагын аның карбасына урнаштырганнар. Һәрберсенең кастрюлендә үзенең тамгасы булган. Ә бер көнне алар билгеләп, һәрбер каймакны алып менеп бастан каймактан май ясый торган булганнар. Минем кулымда мин хәзер каймактан май ясыйм. Менә бу безнең фольклор итеп керттек инде без моны. 53-нче елгы сепарат бу. Шуны ул хәзерге вакытта да эшли. Менә аларның хуҗалары бер кулдан гына айыртканны ярата бик яхшы. Үзебезне сепарат инде бу шуны белән айыртабыз без. Балалар да ярата шуның сметаннарын, майларын. Аның каймагы да икенче тәмле, үзенчәлекле. Менә майларын алып килдек. Кыртлар алып килдек, авыл ипиләрен алып килдек. Авыл иттерәсебез килә якташларга, милләттәшләргә.
Теләче районындагы эшмәкәрлекнең үсешен күреп мин шок каттым. Иң әһәмиятлесе хакимият ягыннан, төрле дәрәҗәдәге муниципаль берәмлекләр ягыннан бернинди дә тоткарлык юк. Монысы төп мәсьәлә. Алар бүген республикабызда эшмәкәрлек, авыл эшмәкәрлеге хәрәкәтен әйдәп баручыларның берсе дип саныйм мин. Уңышлар матур гадәтләре белән, матур сыйфатлары белән халкыбызны куандырып яшәргә ясый иде. Казанда 5-нче Бүтән Россия татар авыллары эшкуарлары җыены дәвам итә. Бүген иң дулкынландыргыч көн, пленар утырыш. Ә ул иң беренче зур ярминкә белән башланып китте. Безнең предприятиегә 15 ел, шул 15 ел эчендә без инде бөтен международный выставкаларда, бөтен всероссийский выставкаларда бар җирдә катнашып, алтын медальләр алып, дипломнар алып йөрибез шулай. Без инде эксклюзив кул эшләре бәйлибез үзебезнең уникаль Оренбург кәҗә бөтеннән. Biz Мариял Республикасыннан үзебезнең хәләл продукциясын алып килдек. Безнең организация 7000 кеше эшли. Елына 210 мең тонна ит җитештерәбез. Эшем бик каты ошый, сөенеп эшкә барып, рәхәтләнеп, ярдәмчеләр бар. Ну, үзеннән күбесе тора инде. Безнеке үзебезнеке семейный бизнес. Пинзада, Пинза өлкәсендә без су чыгартабыз. Ну, безнеке анардан башка бар сельхоз эшләребез. Без форельдә үстерәбез. Безнеке музеебыз да бар, бик зур пасекабыз да бар. Бездә бөгел выставкада күрсәтәбез именно безнең натуральный продуктларыбыз. Без чагыштырабыз Татарстанның эшләре белән, без тартылабыз ул эшкә и мне кажется, файдасы бик зур. Ведь нәрсә ул бизнес? Бизнес ул ведь халык бераз генә аякка басса бизнеспен. Ауылдан, районнан, кичкә шәһәрдән ул булыша башлый. Булыша башлагач, халыкка да социаль проектларга бераз генә керә башлый. Хәзер алып килдек монда Сибирьдән татар шәйләрен, менә эшертәбез, күрсәтәбез. Ул борынгы рецепттан Сибирьдән килгән икән монда болгар халыкка и традициялар белән, болгар халкы белән, древний булгарский халкы белән. То есть менә монда ул теге вакытларда шәй бик көчле булган икән. И безнең менә сәбәп буенча, уйлар буенча аны Алла бирсә әкрен генә күтәреп, ул не столько бизнес-проект, сколько менә саваплы шундый социаль проект дип әйтеп була инде. Җыелыш алдыннан булган зур күләмле ярминкәдә катнашучыларның һәммәсенең дә фикерен җиткереп бетереп булмый билгеле. Тагын шунсын әйтеп китү урынлы булыр. Монда татар төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең китаплары күргәзмәсе дә өстәлде һәм зур кызыксыну уятты. Бу китаплар Бөтендөнья татар конгрессында туплана башлады. Мондый эзләнүләр алып бару, аларның нәтиҗәләрен китап итеп бастыру зарурлыгын күрсәтү авыл эшмәкәрләре өчен махсус эшләнелде. Менә бу авылда эшләүче эшмәкәрләр күбесе бит эшмәкәрлекне баралар, балаларын чит илгә җибәрер өчен, шәһәргә яхшы урыннарга урнаштырыр өчен, менә аларның производстволары кемгә кала? Менә алар инде теге нәсел буенча балаларын да шушы эшнап китәрлек итеп тәрбияләсеннәр. Һәм бүген инде бәлки теге ситнерлар, килалар белән генә түгел, авылда ничә кеше калган, ничә бала туган, мәктәпкә ничә бала барган дигән күрсәткечләр дә зирәк эшмәкәрләрне кызыксындырсын иде. Инде пленар утырышка күчик. Аны Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров алып барды. Без Бөтен Россия татар авыллары оешмасын юкка гына кырмадык. Аның төп максаты Русия киңлекләрендә яшәп ятучы 4000 татар авылын берләштерү һәм аларны үсеш юлына бастыру. Россия шул исәптән Татарстаннан килгән эшкуарлар үз казанышлары, тәҗрибәләре хакында сөйләделәр. 10 елдан артык фермер хуҗалыгын җитәклим. 50 гектар җирдә бертөкле культуралар, мал азыгы, шикәр чөгендер җитештерәм. Һәр бер гектар җиргә бер баш исәбеннән мал тотам. Эшчәнлекнең уңышлы баруы өчен гаилә тормышындагы татулык та һәмиятле. Гомер юлдашым Светлана белән 3 бала тәрбиялибез. Улым Артур минем юлдан баруы да куанычлы. Баштан да районыбызның эшкуарлыкка караш уңай дияргә нигез бар.
Biz de o şiratımızda, cemaatçilik turmuşunda ayrılmayız. Halk bilen birge bir kazanda kaynap yaşayız. 2000 yılda 3000 gektar yer işkerteydik. Соңгы yıllarda biz aның күршеләрнең ташланган җирләрен алып 12000 гектарга җиткердек. Бүгенге көндә 100дән артык кеше эшли. 7 елда 400 миллионнан артык алдык техника. Яшьләр үзегез беләсез, что Жигулига да утырасылары килми, нигәдер ДТ тракторларына утырасылары килми. Шуңа күрә Жондирлар алсаң, Аллага шөкер утырып эшлиләр. Соңгы елларда рәхмәт, кайта башладылар читтән. Авылдан Сибиргә китү тукталды, Аллага шөкер. Билгеле милләттәшләребез үз чыгышларында кайбер проблемаларны да билгеләделәр. Аерым алганда кече бизнеска льготалы кредит бирү мәсьәләсен, авыл эшкуарларына ярдәм итү программаларында катнашу мәсьәләләре, импортны алыштыру программасында каралган бурычларны хәл итү һәм башка мәсьәләләр күтәрелде. Россия регионнарында, татар авылларында җитешкән bir зур ярминкә татар базары дип атарбыз моны. Казан каласында елына бер мәртәбә уза башларга тиеш. Менә шушы әйберләргә дә кирип китә алсак, киләчәктә без логистика юнәлешенә информацион интернет-магазиннар, порталлар системасы аркылы үз продукцияны бөтенләй яга җиткерү дәрәҗәсендә экспорт проблемасы да куелды. Менә безнең секция эшчәнлегендә. Шуңа күрә бик кызыклы кешеләр җыела монда. Нинди генә идеялары юк, нинди генә мөмкинчелекләре юк. Бер-береннән өйрәнү майданы бу. Татарга менә шушындый майдан кирәк һәр вакытта. Һәм ул татар бу майданга җыела. Үзебездә дә, авылларыбызда үзләрен табып бетермәгән яшьләр бик күп әле. Хыяллары бар. Нәрсәгә хыялланырга икән? Менә юлларын күрсәтү. Бу очрашулар бик каты кирәк. Уйлыйм, бу җыеннан соң күп эшмәкәрлекләр, яңа эшмәкәрлекләр барлыкка килерләр. Мин бу җыенны инде киләчәктә моның сайты булыр инде, һәм инде менә шушы эшмәкәрлекләрнең кем нәрсә эшләгәннәрен шул сайтта да булса, ул сайт инбай сайт булыр дип көтеп калам. Ел сайын шушы форум узганнан соң резолюция кабул ителә, безнең күрсәтмәләр бирелә, алар һәр вакыт безнең үзебезнең контрольдә тора. Хөкүмәт белән бергә шушы мәсьәләләрне хәл итәргә тырышабыз һәм алдагы елларда планнарны төзегән вакытта да максималь рәвештә бу юнәлештә үзебезнең җаваплылыкны алып, хөкүмәт үзенең җаваплылыгын алып бу мәсьәләләр хәл ителә. Хәерле көн барыгызга да. Сезне чын күңелдән менә үзебездә Татарстанда безнең калабызда сәламлыйбыз һәм сезнең белән күрешү үзе бер гомер. Дөрестән дә бик менә мотор экспозициялар күрдек, нинди эшләр, кем нәрсә белән шөгыльләнә һәм монда күргән эшләр алар безнең һәммәбезгә дә үрнәк булып торырга тиеш. Бүген менә сезнең бик кызык чыгышлар, һәммәсенә без зур игътибар бирәбез. Менә мин сорадым, күпме кеше килде, 700-гә якын кеше килде. Килергә теләүчеләр 6000 иде. Шуңа күрә бу киләсе килгән кешеләрнең күләме арта барсын һәм дөрестән дә без горурланабыз үзебезнең татарларыбыз белән, кайда гына Татарстанда гына түгел, кайда гына булсалар да, алар һөнәрле, булдыклы кешеләр, шул ук чакта үзләренең гореф-гадәтләрен, телләрен, динләрен онытмыйлар. Безгә авылны сакларга кирәк. Әгәр дә без авылны сакламасак, безгә үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне саклау бик авыр булачак. Читтә торган татарлар белән нык элемтәдә булу безгә бик зур ярдәм. Мин сезгә һәммәгезгә дә хезмәтегездә уңышлар һәм сез истә тотыгыз. Татарстанда сезне гел көтеп торабыз һәм көчтән килгән нинди ярдәм күрсәтә алсак, ярдәмне күрсәтергә без әзер. Без сезнең эшегез белән горурланабыз. Чит өлкәләргә барганда мин үзебезнең татарлар белән очрашырга тырышам, ниндидер ярдәм күрсәтергә тырышам. Әлбәттә, сез дә менә шушылай безгә килүгез безнең республика өчен бик зур ярдәм һәм сезгә бик зур рәхмәт шуның өчен. Уңышлар сезгә.
5-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенының пленар утырышы тәмамлангач, Казан милли мәдәни үзәге бинасында Бөтен Россия татар авыллары иҗтимагый оешмасының яңартылган совет утырышы узды. Бөтен дөнья татар конгрессы карамагында эшләүче Бөтен Россия татар авыллары оешмасының яңа рәисе итеп Башкортстан Республикасы Туймазы районы Йылдыз крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Галимов Фәнир Гыйлметдин улы сайланды. Аның урынбасарлары итеп Пермь крае Кунгур районы Тортүз авылы крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Хавиев Алмаз Альберт улы һәм Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Тукаев Марс Рифкат улы сайландылар.